Hayırlı kün muhterem televizyon караучылар. Бүген атнаның иң матур, иң изге җомга көнендә сезнең белән эфирда мин Назим Сәфәров булырмын. Адәм баласының һәр вакыт бәхетле буласы килә. Берәүләр бәхетле булуның сире матди байлыкка ирешү дип уйлап, гомерләрен шуңа багышлыйлар һәм бәхетнең ни икәнен дә татымыйча дөньядан китәләр. Икенчеләре булганына да, булмаганына да шөкер итеп, сөенеп ирешә бу максатка. Бүгенге конагыбыз да гомере буе тормыш сынауларына дучар булып та сынмаган, йөзеннән елмаю китмәгән бәхетле затлардан. Аның белән аралашу сезгә дә рух ныклыгы бирер дип ышанам. Зөлфирә Сафа кызы Зарипова 1953 елның 15 июнендә Татарстанның Әтнә районы Түбән Бәрәскә авылында туа. 1974 елда Казан театр училищесын тәмамлый һәм Татар академия театрында эшли башлый. Образларның эчке дөньясын, кичерешләрен бөтен тирәнлеге белән күрсәтә ала торган көчле драматик актриса. Татар хатыннарына гына хас булган сабырлык, ихласлык һәм тирән моң аны театрның йөзек кашы дәрәҗәсенә күтәрә, тамашачыны үзенә гашыйк итә. Аның моңлы тавышы ул иҗат иткән образларны тагын да калкурак итә, тамашачыга якынайта. Зөлфирә Зариповага ахыр заман спектаклендә Ак бүре роле өчен Татарстанның Муса Җәлил исемендәге республика бүләге бирелә. Татарстанның халык артисты телевизион фильмнардагы җырлы рольләрне башкарып та халык мәхәббәтен яулый. Hayırlı kız Zülfire Hanım. Hayırlı kün исәнсез. Шундый җәйнең матур вакытында вакыт табып безнең студиягә килгәнегез өчен бик зур рәхмәт беренчедән. Рәхмәт. Икенчедән менә сезнең турыда укыганда, өйрәнгәндә мин шундый нәрсәгә тап булдым. Күп кешеләр үзләренең үги әтиәниләре турында яхшы сүз әйтә алмыйлар күбесе. Андыйлар бик сирәк. Менә сез шул сирәкләрнең берсе әниегезне мактагансыз. Менә ул нәрсәдән? Мактарлык уйгашмак дисең инде. Әни безнең шынап тұрып, нишік деп айтайым, шын татар хатыны, сабыр, тыныш, ішчен, бұлған. Аннан соң ол бектігі тұрмышына алып бара біле тұрған кені. Оның ақшасы бір қашанда бітмейдір. Шул вақытта біз ашта болмадық. Кішілер әлі біз икеу әни білен тұрсақ та, башқа кішілер бізден ақша алып тұралар еді. Білесіз ме? Шуңа көре, міне менің иптәш қызым көптен түгіл келіп шықты. Какантта яшы екен. Бірге ойна өскен ек, ауылдашқы 8-ші классыны бітіргеш кеткен. Міне ол язған. Міне мен сізге гілмінәдір ем дей. Сіздің әр уақыт ризығыз да bo'ladır. Бақшағыз да кішкенегіне, шул кішкенегіне бақшада bütün нәрселерді үсәдір еді. Сарапа шындай тұрмыш ете біле тұрған практичный кіші еді деп язған ұлда. Чөнки өзім мен енді мақтарға мағу, өзі біздің әне мені яратам. Но шит кіші мақтағаш тағында шанышларақ бетінде. Раслау бетінде ойма. Шыннан да батырлық бетінде 6 бала істіне ғайлаға келуі ме, екінші қатын болып келді ме? Шыннан да батырлық. Аның ол өзі де өгені біле өскен біріншіден. Аннан соң күйеуге шыққан Күршауыл жігітіне 7 бала тапқан. 7-сі де 2 яш, 3 яш ярымларда өліп барғанlar. Шуннан соң енді ире әлбәтте аңа бала тілегендір енді екінші хатын алып қайтқанда әне аннан кеткен. Шуннан соң тағын бір хатын өлген мұлла кішіге шығып 2 ел тұрған, ол да өлгенде аңарға бек налоглар сала башлағанlar, сен мұлла хатыны болғаш байдыр деп әне айтан бірнінде майлығы жоқ ей, мен анда төзе алмадым, кеттім яңадан дей. Шуннан соң кері қайтқан, біздің әтейінің енді міне әне өліп кеткен. Әне селидір, әнті біздің ашыт бойында тігірменші болып тұрған. Шыл тігірменші болып тұрғанда бізді тігірмен тарттарға келедір ек. Ашы астынан, түбән кейіктен, жақын тері ауыллардан еді. Шында да әйтелер еді, Сафаның хатыны матураның деп, міне бик матур өлген әнейімні. Шындан бізді қызықсынып шаршауыны ашыпты, жайкін енді шаршауғына да қарадық. Әнейін бешік тибіретіп отырадыр ері. Шында айта, кім ойлаған, міне шул хатын өлір де, мен аның орнына шында хатын болып келермін деп. Міне нешек язмыш кісілер біле ойны деп айтайын. Шулай. Сөзіміз дұға болып барсын. Өзіңіздің әнегізге де, Сара ханымға да. Амин. Сіз бит білуімше яш вакытта, балашакта, деп әйтәбез инде, үсмер шакта җырчы булырга теләгәнсез. Барып карагансыз филармониягә, алмаганнар име, соңрак килерсез дибеме? Шуннан соң очраклы гына рәвештә театр училищесына студентлар җыясы булгач, шунда күреп,
барган сізді алганнар сіз нейме. Менә бу очраклык дигән әйбер сүз уңаеннан Камал театрында мин сөйләшергә туры килгән күп кенә Рауил абый, Шәрәфиев, Ринат абый Таҗетдинов, Әсгар абый Шакиров, алар барса театрга очраклыгына килеп кергәннәр. Каяндыр күргәннәр, каяндыр белгәннәр, каяндыр икенче нигә үзләренең беренче максатлар барып чыкмагач, менә шулай театрга килгән кешеләр. Менә моның берәр төрле ни бардыр инде аңлатуы. Юк, мин сезгә төзәтмә кертәм, чөнки булай булды. Мин җырларга мине апа чыгарды. Мин бик яладырым. Апа, синең тавышың бар бит, җырла клубта дип, җыр өйрәтә кешеләп чыгарды да мин чыгып җырладым. Мине шул бер җырны 3 тапкыр җырлаттылар. Ул теге мин әйбәт җырлаганнан да түгелдер инде, теге ятим калган бала үскәч, моңлы булган авыл халкына мине яңадан күрү кызык булган. Чөнки үгәй әни белән ничек үскән, халк шулай булгандыр. Җырлавымнан да бигрәк менә шул ай бу шулмыни дип сөйләшеп, тукта тагын кушып чыгарыйк, менә шундыйрак булгандыр дип уйлыйм. Шуннан син җырчы булырсың дип әйтәләр иде инде. Әйе, минем дә ул башта җырчы буласым килгән иде. Шуннан соң безнең мәктәп директоры Гыйлметдин абый 3нче класс вакытта мәктәпкә телевизор алды. Телевизор алды да әйтә, бүген ди татар театры була, әниләрегезгә, әбиләрегезгә әйтегез, татар театр карарга менсеннәр ди. Без шунда менеп театр карыйдык. Беренче тапкыр без идәнгә утырып инде беренче тапкыр. Шунда мин булды айтылган төндә спектакль. Анда Наил Дунаев, Наиля Гәрәева, Ринат абый, Әсгар абый, Дания Нурлылар, бөтенесе шундый әйбәт спектакль булып тоелды. Мин шуннан театрга гашык булдым. Гомумән шул театрларны карар өчен Казанга кунакка килә идем. Шунда мине шунда танышлар как ниде квартирада торалар безнең туганнарда. Шулар мине спектакльләргә алып киреп инде ул Айдар Хафизов белән Фәридә Хафизова. Фәридә Хафизова. Шунда килгәч мин агач артына пысып, шуннан чыккан артистларны карап тора идем. Менә шулай иде. Ну, 8-не бетергәч минеңа әйттеләр, ну җырчы булырга бар инде син тавышың бар бит. Мин бардым. Эзләп табып филармонияны бардым. Мине тыңладылар. Миңа 15 яшь, 8-не бетергәч. Миңа әйттеләр, сиңа ничә яшь? Мин 15 яшь. Синең әле тавышың утырып бетмәгән, менә онны бетер, аннары безгә килерсең диделәр. Театрда эшли башлаганнан соң без шытыйымнар үткәрә башладык оперный ниде Дом актеровта. Шунда миңа Илгиз абый Мәҗитов белән Айдар абый Арсланов, Айрат Арсланов килеп, сине театрдагы зарплата устраивать итәме, әгәр теләсәң без синнән җыр ясыйбыз, әйдә дип чакырырга килделәр. Булды андый хәлдә. Максатка ирешү мөмкинлеге бар иде, әгәр теләгән булсагыз. Театр яраттым. Театрда җырлап та була, биеп та була, уйнап та була. Теге бер мишәр карты әлегә Покудага ярап торыр дип иленгәнем хатынның гомерлек булды дип әйтте дийме? Сезне дә театрга сынау сорогы белән алган булганнар, яклашмасам әйме, һәм сез анда менә 50 елга якын инде сәхнәдән төшмисез, әйме, уйныйсыз. Аллаһның рәхмәте. Туйган вакытлар, теге алҗыган вакытлар буламы? Ярты гасыр вакыт бит инде ул. Яшьрәк вакытта әлбәттә мин бит инде бер үзем булдым күбрәк. Шуңа күрә теге авырлыклар булды инде. Баланы калдырырга урын юк, чабасың, соңга калган чакларда булды. Минем выговорларда бар инде ниде теге баш эшләмәенчә көнне бутап бермесендә соңга калып такси тотып бардым. Ичмаса такси юлда ватылды. Шундый хәлләрдә булды. Авырлыклар да булды. Әмма театрдан артист кеше театр уйнап туймый инде ул. Ну бу инде театрда төрле хәл була. Теге әзрәк күңел кайткан чакларда була. Төрле чак булды инде. Сезнең мин хәтерлим әле Акбури ролигезне. Ахыр заман спектаклендә ул тетрәнү ясады. Тамашачыны тетрәндерде. Ул моңарчы күрелмәгән хәл иде театрда. Ничектер салмак кына уйнап килгән театрлардан соң менә шартлау булды шунда инде. Яңа ни булды. Яңа сугыш булды инде, шартлау булды. Кеше тетрәп, булай монда театрда була икән дип карады кешене, әйме. Шуннан соң Миңлекамалыгыз да заманында, шуннан Нурсултан башка рольләрегездә кеше инде менә Зөлфирә Зарипова күрде, яратты, кабул итте һәм ул сезне ешрак күрергә өметләнгән иде. Сез киресенчә миңа калса тансыклап кына, азазлап кына чыга башладыгыз. Моның үзегезгә шулай тоелдымы, әллә тамашачыга шулай сезне тансыкладымы? Бу миннән генә тормый бит инде. Театрда мин күп уйнадым, уйнамадым түгел. Төрле рольләр уйнадым. Әмма менә шундый теге зур ниндидер
шундай рольләр, конечно, күбрәк уйнарга тиеш идем мин, дип уйлыйм, үзем, лично. Үзем шулай уйлыйм. Чөнки минем мөмкинлекләр, миндә трагедия уйнарлыкта, драма уйнарлыкта мөмкинлекләр бар. Мин әйтмим, мин комичный артистка дип. Ну, комедияда уйнарга Уйнадыңыз бит ансында? Уйнадым ансы. Мин лирический артисткага санадым үземне. Марсель абый миңа әйтте, Зәңгәршәлнең җырын өйрәнеп кара әле. Зәңгәршәлдә Флюра апа китте дә җырларга кеше калмады. Мин сразу әйттем, мин лирический артистка түгел, Зәңгәршәлдә ул Мәйсәрә бик матур булырга тиеш һәм аның сопрано тавышы булырга тиеш. Миндә ул юк дидем. Мин үзем отказ бирдим, дөресен әйткәндә. Шуннан проза табы миңа бирде яшь йөрәкләрдәге Сәрбине. Мин анда да әйткән идем, мин лирик актриса түгел инде, минеке түгел дип. Юк, син аны эшләп кара әле, аннары белербез синекеме, синеке түгелме диде. Әмма аны халык бик нык яратып кабул итте яшь йөрәкләрне. Біз Әсгать белән уйнадык, анда бик яраталар. Хәзер дә искә төшереп сөйләүчеләр бар. Менә шул. Аннан соң Дамир әгәр дә күбрәк озаграк театрда эшләгән булса, мине күбрәк уйнатадыр, әлбәттә. Мин ул хәтта бу Әсгар абый сүзе, мин пишәт сугып әйтә алмыйм. Ул Клеопатраны алырга теләгән Әсгар абый белән миңа, китеп барды, театрдан өлгермәй калды. Язмыш име? Язмыш. 90-нчы еллар бит инде ул име? Бүтән дөньяның астыска килгән вакытлары име? Шул вакытларда белүемчә сез гаҗизлектән тормыш алып барыр өчен эшмәк сатырга мәҗбүр булганда да театрдан китмәгәнсез. Бу шул шуңа театрны яратуым инде ул. Бу нәрсә дип аңлатырга буламы? Юк, театрдан мин бер кайчан да китә алмыйм. Китәргә теләгән вакытта да мин үзем инде булды андый ниләр, отчаяниялар уйнамыйча торган вакытларда шундый әллә китим микән дигән. Юк, китеп булмый ул. Чөнки ул синең инде нигә сиңгән, анда кешеләр синең туганың кебек инде ул хәзер. Хәтта театрда төрле хәл була. Әйтмим, без бер-беребезне үлеп яратабыз дип, әйеме? Әмма ләкин без бер-беребезгә бәйләнгән. Әйе, без гаилә кешеләре кебек, нәкъ менә. Без уже бер-беребезне яратабыз иштән, не подсознательным рәвештә. Подсознательный рәвештә можем әле бер-беребезгә былай да әйтергә можем, ансы да бара. Но театрдан китеп булмый. Аның белән бер бәйләнсә, анда хәтта реквизитлар, костюмерлар да китә алмый уже театрга бер килсә. Ул теге паутина кебек. Бер гаилә, әйме? Гаилә менә шуннан да теге күп артистлар сананнан шу тормышларының төп өлешен сәхнәдә яшәгән, театрда яшәгән артистлар үзләренең гаиләләрендәге хәлгә соңыннан кайталар да, безнең бәлкем вакытыбыз җитмәгәндер, бәлкем безнең мөмкинлегебез җитмәгәндер дип әйтәләр. Менә бу очракта мин сезнең әлбәттә ярагызга тиясем килми, ләкин сез үзегезнең беренче улыгызның үлемендә үземнең дә гаебем бардыр дип әйткәнсез бер әңгәмәдә. Әлбәттә. Менә бу бүгенге күздән караганда хәзер баланы үзеңчә дөрес тәрбияләү өчен нинди шартлар булырга тиеш? Иң беренче шарт ир баланың әйбәт әтисе булырга тиеш. Әти белән ир бала тәрбияләнә, әни белән түгел. Әни аңарга ашата, киендерә, яратырга мөмкин. Әти ир кеше буларак аңа ир сыйфатларын әтисен. Маяк шикелле инде ул, әйме? Аңанан үрнәк алып үсәргә тиеш ул. Шул ансы бер. Аннан соң безнең бит вакытта булмады инде. Без иртә белән 9-да театрга китәбез. Кич белән сәгать 2-дә бушасак бушыйбыз, яки 3-тә бушыйбыз. Сәгать 6-да уже театрга барып җитәргә кирәк. Тагын 12-дә кайтабыз. Шул арада син ашарга пешереп белгер, кием җуып белгер. Шундый баланы контрольдә тотасыңмы? Баланы контрольдә тотасыңмы? Шуңа күрә ул минем менә шул минем гаеб инде, или баланы үстерергә, или театрдан китәргә иде. Шул инде минем малай, мин җылыйм инде, мин әйтәм шулай иногда мин әйтәм диасны мин карай алмадым инде үтердем. Минем кичкенә малай әйтә, әни ул сам выбрал. Выборны ясарга тиеш кеше үзе ди. Шулай инде. Ул үзе выбрал, син бит аны ашаттың, эшерттең, син аны кыйнамадың, сукмадың, но булгандыр инде. Төрле чак суккан чаклар да булды, анысын яшермим, чөнки шундый очраклар булды. Менә шулай булды инде. Шулай булды шул. Шулай килеп чыкты име? Шулай килеп чыкты. Ул җәннәттә булсын инде. Ул начар малай түгел, булай. Но шулай ялгышты.
Siz televizyon filmlerde çeşitlisiniz değil mi? Anda da jırlı rollerini başkarasınız. Şunun boyunca sizin tanı halk. Mene eli küpten tuğugine Nurihan abinin eseri boyunca 44'nin May ayında yavuşmasam filmin de çeşitlisiniz değil mi? El çürütmedi. Çürütmedi güzel. Şu barayı mı? İyi bara. Nişek teatrdan şitleşume, elle teatrdan tege ezrek vakit barlığa kelgenden soň filmge kirip gitüme nişe gerek bu sizin? Benim bir küpten indi bir de tege özümün köngülüme oynası kile rollerim ezgine kichkine roller boldu. Ayak sındırdım men 2016 yılda. Şundan soň 2 yıl aksap irdim, roller bulmadı. Ondan soň mene tagın bir iki kichkine roller var. Muna indi eýtgeçinden okup karadım da bu mena bik yakın. Benim mümkünliklerim bana işlerge bağır kebek tuydım. Hem indim eytem kartaygan kinde bir mertebe bulsa da şu dünyada eytesi kilip eyte almay kalgan sözler, oynası kilip oyna almay kalgan roller için eytem şu rolünü oynap çıkalsam bik eybet olur diye oyladım da. Ama şolay bolsun. Artistlerin bütünlerinin tırmışı şu rollerge beylengeni mi? Şunsuz bulmayın. Şolay. Marseille Proust sorularına köşebiz. Azağına yakınlaşıp bir tapşırıyoruz. Sizin özünüzün tip sıfatınız. Ne deyip sanıyorsunuz? Benim tip sıfat mı? Ben kişi köngülün körem deyip kırsağım oynama ciddi degen söz benim için. Artık tınaklığı mı? Nakşılay. Көрініп тұра, әйтмесәгіз, мен бұл сұрауыны теген ешкіне деп еттімейді. Иратыларда сіз жоғары бәйір етіған sıfatlar? Korkusuzluk hem akıl. Хатын қызлардағы? Хатын қызлардағы терпение, конечно. Sabırlık. Siz yaratkan şögül? Men pişirge de yaratam. Risovat iterge yaratam özüm için. Şu özüm için gene. Şol indi fasnavno elleni. Sizin için en zor bəxet? En zor bəxet bağlarım isen bulsun indi. Amin şolay bulsun. Amin. Siyinip bağlarınızın, bağlarına siyinip yaşarga. Amin. Bereketli ömür birsin Xuday sizge. Rahmet bek zor. Yazmıştan uzmuş yok deyip bar bolğanına siyine bilүү ol tırmış felsefesigine tugul yaşau rewşide. Şunday olan bulsak degan tilekte bugünkü sizin bilen sağ bolaşam, esenlikte görüşik.